Сәлем дуслар. Минем сезгә ике яңалыгым бар. Берсе яхшы, берсе начар. Кайсысыннан башлыйм? Ярар, начарыннан башлыйм. Бүген Амелия авырый һәм уймак тапшыруына килә алмады. Бусы начары булды. Хәзер яхшысына күчәбез. Мин бүген уймак тапшыруын бер үзем алып барачакмын. Рәхмәт. Уймак тапшыруын башлап җибәрәбез, дуслар. Кирегез әйдә. Сезнең командагызның исеме? Йылдыз! Шәп, ә сезнеке? Батырлар! О, бик яхшы. Командалар белән таныштык. Хәзер әйдәгез беренче турга күчик. Дуслар, без беренче турга күчәбез. Хәзер безнең катнашучылар бер юлы шарны ике аяк арасына кыстырып, 4 аяклап, әлеге конуслар аша үтәргә тиеш булалар. Кайсы команда бу биремне тизрәк башкарып чыга ала, шул җиңүче булып саналачак. 1, 2, 3, башлагыз. Яңадан башларга кирәк. Инде кызлар командасы бик яхшы башладылар. Беренче уенчы яртысын үтте. Нишләптер егетләр командасының шары гел чыгып китә. Командашлары бер-берсенә ярдәм итә, җан ата. Иң мөһиме ашыкмаска, дөреслеккә эшләргә. Кызлар командасының икенче катнашучысы башлый. Егетләр, сез бераз дөрес эшләмәдегез бит. Кызлар командасының икенче катнашучысы үзенең эстафетасын 3нче катнашучыга тапшыра. Кул белән шарны тотырга ярамый. Әйе, яңадан кире кайтасың һәм тукталган урыныңнан башлайсың. Әйдәгез. Юк, алай дөрес түгел. Шарны кыстырырга кирәк. Юк. Уйнап бетерергә кирәк. Эстафетаны ахырга кадәр үтәсең. Егетләр командасы әлеге эстафетаны тизрәк үтте, тик алар бар кагыйдәләрне дә дөрес үтәмәделәр. Шуңа күрә исәп 1-1. Дуслар, без икенче турга күчәбез һәм хәзер без шаян хоккей уйнашакбыз. Һәрбер уенчыга 10 шар туп бирелә. Нәтиҗәдә кайсы команда күбрәк тупны кертә капкага, шул команда җиңүче булып саналачак. Әйдәгез, башлыйбыз. Бер тупны аласың, димәк син яшел төстәге тупларны сайладың. Һәм беренче кертү. Афәрин, без моны саныйбыз. Тагын берне аласың һәм тагын берне кертәсең. Икенче туп керер микән монсы? Әйдә. Монсы бераз кыеграк китте. Әйдә, өченчесен ал. Яшел төстәге туплар беткәнчә хәзер кертәсең. Монсы да бераз дөрес якка китмәде. Әйдә, бераз тизрәк дип. Монсы да кермәде. Димәк, әлегә нәтиҗә 1 генә гол. Афәрин, ничек үзенчәлекле итеп тотасың син клюшканы?
Yok. Ярар, барыбер саналмый, тагын берне ал. Yok. Бусы көчле итеп бердең әле син. Синең 2 тубың кала иде. Афәрин, старасың бит. Соңгы тубың. Yok, бусы бөтенләй икенче якка китте. Кәшәкәне икенче катнашучыга тапшырдылар. Әйдә башла. Охо! Бик яхшы. Әйдә. Син хоккеист түгел микән алай булай? Шәп. Тагын бер туп керде капкага. Демәк, синең 4 тубың кала. Кертә алырсың микән? Кызганычка каршы штанга. Монсын алып куябыз. Бу саналмый. Тагын бергә. Һәм 2 туп калып бара безнең. Монсы да кермәде һәм соңгы туп нәйдә? Кызганычка каршы монсы кермәде. Хәзер инде соңгы катнашучы Батырлар командасының әлегә 5 кертү. Соңгы уенчы күпмене кертә алыр икән? Монсы кермәде шул. Афәрин. Бик төптән уйлап кертәсең әле син. Яле. Бик яхшы. Керми калды. Синең соңгы 3 тубың калып бара иде әле. Монсы да бераз кыйыкка китте. 2 туп. Икесен дә кертә алырсың микән? Монсы кермәде һәм соңгысын. Әйдә соңгысын кертергә кирәк инде. Менә афәрин, керттең бит соңгысын. Дуслар, Батырлар командасының 8 балл, Йылдыз командасы ничә тупны кертә алыр икән? Хәзер инде Йылдызлар командасы кәшәкәне алды һәм тупларны кертергә тырышачак. Әйдә. Охо. Афәрин, иң беренчесен керттең бит. Бераз арткарак кой, санала. Yok. Сида, yok, ләкмәдең. Yok, монсы кермәде. Кара, сиңа клюшканы бераз борып тутырга кирәк. Клюшканы кой. Тупны кой. Монсы да керде. Егетләр комачаламыйбыз. Афәрин. Инде 3 тупны керттең бит. Хәзер монсы. Юк, монсы да керми. Егетләр комачаламыйбыз.
Һәм соңгы тупны әйдә. Кірте алыр микән соңгысын? Кызганычка каршы керми калды. Икенче уенчының чираты. Әйдә башла. Күк төсендәге тупларны сайлады. Беренчесе кермәде. Икенчесе ничек кертер икән? О, шәп, керде бит. Сезгә егетләрне узарга кирәк. Монсын ничек кертерсең икән? Бераз кыекка китте шул. Әйдә әле. Кызганычка каршы кермәде. 5 туп кала. Дүртенче туп калганнардан. Мин инде керер дип уйлаган идем. Афәрин. Һәм соңгы тупны әйдә. Кермәде. Инде соңгы уенчы бар нәрсәне дә хәл итәчәк. Ике кул белән тот. Әйдә әле. Бераз икенче яккарак берергә кирәк. Кертергә кирәк, афәрин, керде. Әйдә тагын. Шулай ук дәвам ит. Бик көчле бәрмәсә дә төгәл кертергә тырыша. Хаманың килеп чыга, афәрин, әйдә. Охо, керде. Инде 3 туп калып барар. Егетләрне уза алырсыз микән, юкмы? Санала. Инде соңгы икесен дә кертергә кирәк миңа калса. Берсе керде һәм икенчесе, соңгысы. Инде ашыкмасаң да була. Афәрин. Соңгы катнашучы бар нәрсәне дә хәл итте. Әлеге турда Батырлар командасы 8 тупны кертә алды. Йолдыз командасы 11 тупны. Афәрин, котлыйм сезне, кызлар. Дуслар, без 3-нче турга күчәбез. Хәзер уенчылар чиратлап, тупны төшереп җибәрмичә, конуслар аша үтәргә тиеш булалар. Аннары шулай итеп башка уенчылар да конуслар аша үтәләр. Азакта кайсы команда тизрәк үтә, шул җиңүче булып саналачак. Әйдәгез башлыйк. Мин вакытны кабыздым, киттек.
Әгәр дә туп төшеп китте икән, шул ук җирдә аны кире куясың һәм дәвам итәсең. Бик яхшы башладың әле, афәрин. Кире күтәр. Һәм дәвам ит. Егетләр, камачаламыйбыз. Егетләр. Шәп. Тизрәк икенче катнашучыга тапшыр. О, әкрен. Инде 1 минут вакыт үтте. Афәрин, бик яхшы бардың син тупны төшермичә. Егетләр, әгәр дә камачалыйсыз икән, мин сезне шул ук вакытта җиңелүчеләр булып саныйчакмын. Менә бит ул аңлады булырга, ничек барырга кирәк икәнен. Хәзер чират соңгы катнашучыга килеп җитте. Бик тиз башларга тырышты, тик туп төшеп китә башлады. Миңа калса, әкренрәк бару хәерлерәк. Кире кайт арткарак. Менә вакытны югалтасыз, кызлар. Дәвам ит. Балансны тотырга кирәк. Кызлар, сезнең инде 3 минутка якын вакыт үтте. Әйдә, әзгенә калды. Әзгенә. Афәрин, вакытны туктаттым. Йылдызлар командасының исәбе 2 минутта 53 секунд. Әйдәгез Батырлар командасына күчик. Дуслар, без Батырлар командасына күчтек һәм мин вакытны кабыздым. Башла. Юк. Тупны кул белән тотырга ярамый. Әйбәт китте бит. Так. Шул урыннан дәвам ит. Вакытың барганнан онытырга да ярамый. Соңгы конусны үтәсең дә һәм эстафетаны дәвам итәсең. Егетләр, тизрәк үтә әле бу эстафетаны. Юк, син бер конусны. Бик яхшы. Һәм шулай ук кире.
Шәп. Һәм соңгы катнашучыга тапшырыгыз. Вакытың бар, әйдә тизрәк. Монда берничә секундта хәл итәчәк, шуңа тизрәк эшләргә тырыш. Төшеп китте. Бик ипләп кенә бара әле. Инде соңгы катнашучы безнең яртысына кадәр килеп җитте, тик әле киредә кайтырга кирәк. Туп артыннан бик нык күзәтә. Шуңа күрә ул аның төшеп тә китми. Һәм әйдә, әз генә. Дуслар, 3нче тур нәтиҗәсендә егетләр 3 минутта 21 секундка үтте, ә кызлар 2 минутта 53 секундка. Әлеге турда кызлар җиңүче. Котлыйм, кызлар. Һәрбер катнашучыга 7 сын бирелә. Алар берешәр аны ташырга тиеш була. Бу уенда вакытка, шуңа күрә вакытны сузмый гына әйдәгез башлыйк. Мин хәзер вакытны кабызам. Мин әйтү белән башларсыз. 1, 2, 3, башла. Беренчесен кертте. Икенчесен юк, кертмәдең. Монсын керттең. Икенчесе булды бу. Өченчесен керттең. Монсын үзе куячак. Монсын да куярга кирәк. Монсын. Булды, әйдә икенче уенчыга күчик. Беренчесе. Икенчесе. Кертергә кирәк ахырга кадәр. Дүртенчесе. Вакытны үзегез сузасыз, дуслар. Һәм соңгысын. Әйдә. Каршауны типмибез. Соңгы 3 сын калып бара. Егетләр, сезнең исәп 2 минутта 10 секунд булды. Әйдәгез Йылдыз командасының карыйк. Йылдыз командасының чираты килеп җитте. Хәзер без кызлар артыннан карыйчакбыз. Һәм мин вакытны кабыздым. Башла. Беренчесен урнаштырдың. Икенчесе булды. Кызыл төстәге сыннарны сайларга булдың син, әйме?
Икенчесе. Üçüncüsü buldu. Haydi ашығырға керек. Вақытны сузмай ғана тезірек эстафетаны тәмамларға керек. Егетлер, шауламайбыз. Соңғысын әйде, соңғысын. Әйде. Хам, башла, кеттік. Ну, за 2 минуты. Да, за 10 секунд. Ну, 10 секунд уже пошел. Әйде. Да, нет. Кірті бітірерге керек. Тезірек. Har bir sekund hal etirga mumkin. Tezroq. Haydi. Ham so'nggisi. Vaqtni to'xtatdim. Qizlar komandasi 2 minutda 17 sekundda әлеге birimni o'ta oldi. Shoyanlar, bizning bugungi o'yinimiz oxirina yaqinlasha ham hisoblarni e'lon etirga vaqt. Demak, bugungi o'ymoq topshiruvida Botirlar komandasi 2 ball jeydi. Yulduzlar komandasi 3 ball. Qutlayman sizni qizlar. Aferin, bek tirishdiz. Shoyanlar, bugunga men sizning bilan sog' bo'lasham. Xush.